Исәнмесез, кадерле дуслар! Алланың изге китабында кеше өчен бик күп файдалы әйберләр бар. Изге китапны күбрәк укыган саен, кешегә күбрәк ачылышлар килә. Бүгенге темам Кешене нәрсә пычрата соң дип атала. Шушы темага Изге китаптан укып китәсем килә. Марк китабы 7 бүлек. Беренче өлештән башлап укыйм. Гайсә янына фарисейлар белән бергә Иерусалимнан килгән кайбер канунчылар җыелдылар. Алар аның кайбер шәкертләренең кул юмыйча пычрак, ягъни йола буенча юылмаган кул белән ашаганнарын күргән иделәр. Барлык яһүдләр кебек үк фарисейлар гадәткә кертелгәнчә ата-бабадан килгән йолаларны үтәп, кулларын юмыйча ашарга утырмыйлар. Базардан кайту белән дә юынмыйча ашарга утырмыйлар. Һәм бик күп башка нәрсәләрне, мәсәлән, кәсәләрне, чүлмәкләрне, бакырдан эшләнгән савытларны юуга караган күрсәтмәләрне үтиләр. Фарисейлар һәм канунчылар Гайсәдән сорадылар: Ни өчен синең шәкертләрең ата-бабалардан килгән йолаларны үтәмиләр, ризыкны пычрак куллары белән ашыйлар? Ә ул аларга җавап бирде: Сез, Монафыйклар! Ишагыя пәйгамбәр сезнең хакта алдан күреп дөрес әйткән. Ул болай дип язган: Бу халык мине теле белән хөрмәт итә, ә күңелләре исә миннән еракта. Аларның миңа табынулары бушка. Алар кеше уйлап чыгарган кагыйдәләргә өйрәтәләр. Ундүртенче өлеш. Ул тагын халыкны чакырып, аларга әйтте, Барыгыз да мине тыңлагыз һәм аңлагыз. Тыштан кергән һичнәрсә кешене пычрата алмый. Әмма аның эченнән чыкканы аны пычрата. Гайсә халыкны калдырып өйгә кергәч, шәкертләре аннан бу сүзләрне аңлатып бирүләрен сорадылар. Димәк, шәкертләр дә аңлап бетермәгәннәр. Һәм Гайсә аларга, Әллә сез дә һаман аңламыйсызмы? диде. Кешенең эченә тыштан кергән һичнәрсә аны пычрата алмаганын аңламыйсызмы? Чөнки аның йөрәгенә түгел, ә карынына керә һәм аннан чыгарылып ташлана. Моның белән Гайсә бөтен ризыкның да чиста булуын белдерде. Һәм Гайсә дәвам итте. Ә кешенең эченнән чыкканы исә аны пычрата. Һәм менә ул санап китә. Нәрсәләр кешене пычрата? Фәхешлеккә, урлашуга, кеше үтерүгә, зиначылыкка китерүче явыз ниятләр кешенең йөрәгеннән килә. Шуннан ук саранлык, кабахәтлек, мәкерлек, әхлаксызлык, көнчелек, хурлау, тәкәбберлек, акылсызлык килә. Бу барлык яманлык кешенең эченнән чыга, шул аны пычрата да инде. Һәм тагын бер урынны укып китәсем килә монсы. Якуб китабы 3 бүлек. Монда тел турында язылган. Чөнки без барыбыз да төрлечә абынабыз. Сүздә гөнаһ кылмый торган кеше камил, үзенең бөтен тәнен тыя белә торган, тыя белә торган кеше. Тыңласыннар өчен без атларның авызына авызлык кидерәбез һәм шулай итеп аларның гәүдәләре белән бергә гәүдәләре белән идарә итә алабыз. Әйдәгез корабларны мисал итеп китерик. Зур, зур булсалар да һәм аларны көчле җилләр куып йөртсә дә, алар бик кечкенә кораб койрыгы ярдәмендә койрыкчы теләгән якка идарә ителәләр. Тел дә шулай ук, гәүдәнең кечкенә генә әгъзасы булса да, биек нәрсәләр белән мактана ала. Уйла, нинди кечкенә очкын зур урман, зур урманны яндырып җибәрергә мөмкин. Тел дә ут. Тәнебезнең әгъзалары арасында ул яманлык дөньясы. Ул бөтен тәнебезне нәҗесли. Нәҗесли дигән сүз икенче төрле әйткәндә мәсхәрә итә, кара яга дигән мәгънәдә. Ул бөтен тәнебезне нәҗесли һәм тормышыбыз агышында янгын чыгара. Телне исә җәһәннәм уты кабызып җибәрә. Һәр төрле хайваннарны, кошларны, сирәлүчеләрне һәм диңгез хайваннарын кеше үзенә буйсындыра ала һәм буйсындырды да. Ләкин беркем дә телне буйсындыра алмый. Ул тыелгысыз, усал һәм үтергеч агулар белән тулы. Телебез белән Раббы Атабызны данлыйбыз, шул ук тел белән Аллаһыга охшашлы итеп барлыкка китерелгән кешеләрне каргыйбыз. Бер үк авыздан данлаулар да, каргышлар да чыга. Имандашларым, алай булырга тиеш түгел. Бер чишмәдән төче һәм тозлы су ага аламы әллә? Имандашларым, инҗир агачы зәйтүн, ә йөзем чыбыгы инҗир җимеше бирә аламыни? Тозлы чишмә дә төче су бирә алмый. Менә кешене нәрсә пычрату турында без ике урынны укып киттек Изге Китаптан. Һәм Изге Китап өчен Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт. Ул, ул безгә күп нәрсәләрне ача. Амин.